Бу көннәрдә Габдулла Кәриев исемендәге Казан яшь тамашачы театрында икенче премьера «Озын озак балачак» дигән спектакль тәкъдим ителде. Татар-башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәримнең әлеге повестен махсус Уфадан чакырылган режиссер Илсур Казакбаев сәхнәләштерде. Премьерадан безнең репортаж. «Озын озак балачак» повесте Мостай Кәримнең автобиографик әсәре. Анда автор кендек кушаматлы төп герой 20 гасырның 20 елларына туры килгән балачагын, сугыш чорын һәм сугыштан соңгы елларын бәян итә. Спектакльнең иҗат командасында нигездә уфалылар. Режиссер Илсур Казакбаев, рәссам куючысы Альберт Нестеров, хореограф Ольга Даукаева, композитор Мәгүлә Мизинова һәм Әлмәт рәссамы Ишат Сәяхов. Алар бергәләп әлеге классик әсәрне бөтенләй яңа, гадәти булмаган яктан ача. Идея Мостай Кәримнең был әсәре олындак баласак әсәренең идеяһы дип әйтәм. Минең сәйендә без постановочный группа менән эшләгәндә ул иң беренче кешене ярату. Ысынлап та кеше буларак уның ниндәйдер серен, ниндәйдер мөгъҗизәһен асырга уның иң башлап ибәргән автор хүденнән шулай итеп был темаһы бирелә инде. Мостай Кәрим бер хукмә әйткәндә кешене ярата. Спектакльнең төп роле кендекне Кариев театр артисты Булат Гатауллин башкара. Аның белән бер рәттән театрның башка артистлары да яңа төрле куелышлы спектакльдә катнашып, үз фикерләре белән уртаклаштылар. Җиңел әсәрләр булмый, шуңа күрә дә без инде менә Мостай Кәримнең «Озын озак балачак» дигән әйберен алдык. Бик авыр булды, тик безгә бик режиссер бөтен нәрсәне аңлатты, шуңа күрә дә без кыенлыклар күрмәдек. Монда тулысынча режиссерга тупланып, аңа ышанып, аңа бирелеп эшләргә кирәк иде. Спектакль геройларында Мостай Кәрим үзе ачыла. Инсценировка әсәр кебек үк хронологиягә корылмаган. Максатларымның берсе балалар һәм аларның әти-әниләренә кызык булган спектакль кую. 10-12 яшьтәге балалар тормышның төп төшенчәләрен инде аңлыйлар. Әлеге әсәр балаларны кешене күрергә өйрәтә. Мәхәббәттә үскән бала башкаларга карата мәрхәмәтле, гафу итә, башкаларны аңлый белә, ә бу үз чиратында тыныч, имин дөнья асылыдыр. Әлеге катлаулы текстның фәлсәфәсе шул яктан ачыла ди режиссер Илсур Казакбаев. Спектакльгә әзерлек 10 августан башланды. Шунсында билгеләп үтәргә кирәк, әлеге куелыш Республика Тандем культура малой родины Кече Ватан мәдәнияте федераль программасы кысаларында башкарылды. Ике театр арасында дуслык күпере салынды дип уйлыйм. Илсур Казакбаевны без үзебезнең театрга спектакль куера чакырдык һәм «Озын озак балачак» исемле повесте буенча ул менә премьерасын эшләде. Миңа калса, бу бик кирәкле иҗади акт дип саныйм мин, чөнки безне Мостай Кәрим ике җәмгыятьне берләштергән автор һәм үзенчәлекле ике яңа спектакль килеп туды. Шулпан Әмири, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.